үзеннән үзе барлыкка килә, безнең тарихыбыз языла дип әйтер идем. Күз алдына китерү дә авыр бит. Менә шушы Әнәк авылы бит инде кичкенә генә бер авыл, 4 класс, 1 укытучы Хәдичә апа. Шушында мәктәп бар иде. Без шунда белем алдык. Укытучыларыбыз, мугаллимнәребез булганның да булганнар иде, дөресен әйткән. Менә шушында бит республиканың инде әйтергә кирәк, читендә Башкортстан белән күрешүдә яшибез. Һәр вакыт менә халкыбыз шушындый тырыш булган. Минтимер Шәймиев авылда туып үсүе белән дә шушы төбәкнең тырыш халкы белән дә горурланып яши. Актанышта аның белән ничек горурланулары турында әйтеп туруда урынсыздыр. Минтимер Шәриповичләрнең капка төбеннән 3 ел укырга йөргә туры килде. Минтимер Шәриповичнең әтисен дә беләм әле мин. Ул чагында инде ул каратун кибер иде. Президент булачак малайның балачагы ничек үтүе белән һәркем таныша ала. Авылда аның әтисе Шәрип аганың музей йорты эшли. Биредә гаиләнең шәхси әйберләре, йорт җиһазлары, нәсел шәҗәрәсе, фотосурәтләр. 13 ел эчендә музейда 18 мең кеше булып киткән. Менә бу кыскыч ярдәмендә зур-зур шакмаклы шикәрләрне атарга мөмкин булган. Имтихан бирәсе көнне Шәрип ага Шәймиев эштән кайтып керде. Әле балалар укырга китмәгән. Һәрбер балага бер генә кисәк шикәр эләгә торган булган. Зур сый буларак үзенең өлешен Минтимер исемле улына зур горурлык белән бирә. Чөнки сиңа имтихан бирергә кирәк, сиңа кирәгрәк. Минтимер Шәрипович мәктәптә әйбәт укыган. Көндез авыл баласының эше күп була. Китапны кич кулга алалар. Керосин җитсә. Минтимер Шәймиев бу хатирәләрне онытмый. Ругали, если ты много сжигаешь. Там же видно бывало, сколько керосина осталось. А я что делал? У нас, наверное, первый приемник был в деревне с батарейкой. Нашел маленькую лампочку, приспособил. Я не радио слушал, а для того, чтобы уроки готовить. Музей биләмәсендә барда җыйнак матур итеп эшләнгән һәм бу урын хәзер туган нигез ишегалды белән генә шикләнми. Ул бабайда кунакта дип аталган зур бер комплекска әйләнде. Менә туган нигезе каршында ук Минтимер Шәймиевка бюст. Ул Россиянең хезмәт герое һәм андый шәхесләргә туган җирендә бронзадан сын куела. Минтимер Шәрипович республиканың социаль-икътисади үсешенә искиткеч зур өлеш кертә. Моны Татарстан халкы югары бәялый. Минтимер Шәрипович ул безнең укытучыбыз, это наш учитель, это наш наставник. Все мы вот здесь, руководство республики, мы воспитывались на примере Минтимера Шәриповича. И мы ему искренне благодарны. Без башыябыз Минтимер Шәрипович сезнең алда. Ышанычлы караш белән туган җиренә карап тора ул Минтимер Шәриповичнең холкын гына түгел, аның сәясәтенең тотрыклылыгын да чагылдыра кебек. Аның исеме белән бәйле проектларның кайсын алсаң да алар зур һәм мөһим. Моны ил җитәкчелеге бәяли. Имя Минтимера Шәриповича Шәймиева прочно связано с развитием и укреплением российской государственности. И в том, что Россия выстояла на крутом историческом переломе, сберегла суверенитет и единство своего многонационального народа, стала мощной, открытой миру державой, есть и его личная большая заслуга. Жизненный путь Минтимера Шәриповича. Минтимер Шәриповичның тормыш юлы илебезнең барлык сәяси җитәкчеләре өчен үрнәк булып торды. Ул бүген дә күренекле сәяси лидер, аның сүзләренә һәрчак кулак салалар. Аларның династиясе, менә бөтен абыйларын, апаларын барысында беләм мин, шул үз хезмәте белән кеше булган кешеләр. Шуңа күрә нәрсә әйтәсе килә, без якташлар аның белән чын күңелдә горурланабыз. Комплексның зур бер объекты Бабайда кунакта паркы. Җәмәгать урыннарын тәртипкә китерү буенча бай тәҗрибә туплаган Татарстан кичкенә бер авылда күз явын алырда ял итү мәйданы булдырды. 2 ел элек бу урын шушында иде, менә ул хәзер нинди. Сарышлы елгасы аша салынган күпер әйтерсең буыннар очраша торган урын. Һәр нәрсә заманча, әмма туктаган сайын тарих. Бала чакта Минтимер Шәймиев шахмат уйнарга яраткан, катыргыга шакмаклар сызып, уен тактасы ясаганнар, агачтан юнып фигураларын эшләгәннәр. Паркта бүген дә шахмат уйнап була. Менә шушындый зур фигуралар ярдәмендә. Минтимер Шәймиев тә бу мәйданга туктала. Дәүләт киңәшчесе киңәш биргәч, бу партия тарихи булыр инде. Паркта 9 урында Минтимер Шәймиев тормышын яктырткан стендлар куелган. Кайбер истәлекләрне ул үзе сөйләячәк. Гадәттә яз көне кояш җылыта башлагач, обзор түбәсендә уйнарга тотынабыз. Бу борынгы һәм бик хикмәтле уен, аның асылына төшенсәң, зиһенең арта, фикерләү сәләте ныгый. Биредә Краш интерактив спорт мәйданчыгы, нәсел агачы Шәймиевләрнең нәсел кушаматы чаптын арт объектлары бар. Таган гөлбакча мәйданчыклары халыкны ял иттерү өчен һәр нәрсә Минтимер Шәриповичка хас булганча тирәнтен уйланылып, аерым бер мәгънә салынып эшләнгән. Менә гармунчы фестиваль мәйданчыгы, монда мәдәни чаралар узачак. Беренче җыр Минтимер Шәймиевнең үзеннән.
Күңел биреп эшләгәнгә күңел сөенерлек ди якташлары. Шушы матурлыкны күреп үсәчәкләр. Тәрбия ягыннан да бу бик зур роль уйный. Чиста пөхтә күп якларга, күп урыннарга үрнәк булырлык итеп ясалган. Ул бит инде тарих. Бабайда кунакта комплексы буыннарны берләштереп Актаныш халкын гына түгел, бөтен республиканы үзенә тартып торачак. Минтимер Шәймиевнең бер яраткан сүзе бар. Ул кешеләрне ярата. Бу парк шуның чагылышы кебек. Ишеннән да кешеләрне ярата. Ишкенә булмасын. Гөлназ Сайфетдинова, Ринат Сафин, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы.